Күсеп китһәң дә сәсеп китте башкорт мәкале. Яйләүгә күсенер алдынан халык авыл тирәһендәге басу yerенә арыш, арпа, тары, бойдай сәскән. Ултырак тормышка иртәг үскән Төньяк Башкортстанда игенселек алга китә. Танып, Иске Елан, Гайнә, Ирәкте, Әйле ырыу башкортлары яшәгән Танып, Әй, Кама буйларында халык үстергән ашлык Үдәк Рәсәй, Әстерхан яктарына хәтле озатылган. Башкорт халкының борынгы байрамдарының береһе Һабантуй, халкыбыз яшәгән бөтә төбәктә көтүп алынган язгы йола. Һабантуйдар башкортлар яшәгән районнарда электән узгарылган. Быел 9нчы мәртәбә бөтә Пермь өлкәһе Һабантуйы үтә. Борынгы байрамнар Bayramlarga gül baytıp barabız yani. Yaşlı vakitlerde bir de koymadık. Jürdük indi. Portaygaçta kilesi kile, tuğanlarını kurası kile. Bizim burada da tuğanlarım köp, bunda da köp tuğanlarım. Barda da böyle başkırtlar köp mü? Köp. Başkırtlar barısı da başkırt. Biz özümüzün indi, bizim dokumentler, pasportlar biz başkırt iskebit. Bizim başkırtlar. Barda şunda indi ayırıp tıra. Birim tiresinde bizim tulgan indi o başkırtları. Tilimiz bizning o'zimizning qayna tili, lekin shunliqda biz o'zimizning boshqurtlar ekanini bilamiz endi. Boshqurtlar, tatarlar, lekin tilimizni o'zimizning yo'qoltmaycha saqlab keldik. O'zimizning gimnaziyasida traditsiyalarni, kulturalarni yo'qoltmas uchun bizning choralar o'tkazamiz. Balalar rahatlantirib bizning boshqurtcha biylar, rahatlantirib boshqurtcha jırlaylar. Boshqurt kulturamizni, o'zimizning o'zinchaliklarimizni bilib, öğrenib, alдағы buğunlarga көшіріп келуімізге biz bek şatlanabız. Пермь өлкәһе таулы урманлы як, уңдырышлы басу ерләре байтак. Бында борындан Гайнә ырыу башкортлары яшәгән. Уларның авылдары Барда, Көязе, Көнгөр, Суыксүн, Өсә, Уй елгаһы буйларында. Ең бірінші мәсітті Пермь крайында біз түзінік башқұрттар мәсіті деп үртелер Сүрнішкі қалақында. Біз өткен ел Башқұртстанда Пермь башқұрттарының мәдениет күндерін өткердік. Шол вақытта бір ел бойы әзірләнік бетінде. Шол әзірләніш барышында ол бізге бек көп нәтиже берді. Чөнки көп халық шол вақытта тартылды біздің культура яғына. Ең бірінші шушы өз ішіңні яратсаң, халқыңны яратсаң, милләтіңні яратсаң, өзінден өзі ішләнәш. Менә дуслар кирәгенде әлбәттә. Безне гомумән әйткәндә без барда яклар үзебезнең телебез, үзебезнең гореф-гадәтләребез, безне гомумән әйткәндә Гайнә башкортлары дип йөртәләр. Районыбызда төрле милләт халыклар яшәй, бердәм дус булып яшәйбез алар белән дә. 17 райондан килгән кунактар сагу парад булып, алкыштарга, тәбрикләүләргә күмелеп үтә. Улар арасында авыл хуҗалыгы алдынгылары, күренекле фольклор төркемнәре, ардаклы шәхестәр, итәкчеләр. Этот праздник, который символизирует окончание весенних полевых работ, сегодня стал поистине всенародным, не утратив при этом своего исконно национального колорита. Пусть Сабантуй принесет в каждый дом счастье и благополучие, наполнит вашу жизнь светом радости и гордости за наш Пермский край. От души желаю вам всем здоровья, мира и уверенности в завтрашнем дне. Губернатор Пермского края Олег Анатольевич Черкунов. Хәерле көн, хөрмәтле Пермь өлкәһе Һабантуйында катнашучы хөрмәтле тугандар. Һеҙҙе барығыҙҙы Башҡортостан Республикаһы делегациясы менән ҡайнар ошо мөбәрәк байрам менән ҡотлайбыҙ. Алдағы тормошоғоҙҙа уңышлыҡтар, Пермь өлкәһендә халыҡтарҙың барлығына ла иҫән-һау матур йәшәүҙәрен теләп ҡалабыҙ. Һәм ошо байрамдар мөбәрәк юғары кимәлдә үтеүен теләйбеҙ.
Пермь өлкәһе башкортлары тарихы бик катмарлы дәүрләр менән бәйле. Кама, Танып, Өфе Каридел елгалары буйлап яшәгән Кошсы, Үпәй, Терһәк, Балакатай, Олы Катай дигән башкорт ыруларының авылдары бүген дә бар. Төньяк башкортлардан Гайнә башкортлары иң күп ханлы. Улар бөтә Башкортстан кебек Алтын Урда хандары астында кала. Бик күп күскенсе халыктарны кабул итә. Рәсәйгә үз ирке менән кушылган тәүге башкорт ырулары арасында Гайнә ырулы була. Улар үзләренең асаба йөрдәрендә хуҗа булырга килешү төзи. Батша хөкүмәте был килешүләрне бозып, йөрдәрен тартып ала башлагас, Салават Юлаев гаскәрендә Гайнәләр әүдем катнаша. Салаваттың 16 бригадиры Гайнә башкорты була. Восстание бастырылгас, уларның тукымдарына зур авырлык төшә. Гайнәләр кантонлык идараһы осырында ла башкорт гаскәрендә хезмәт итә. Октябрь революцияһеннән һуң Башкортстанга кушылырга ынтыла, әмма уларның хыялы тормышка ашмай кала. Монда башкорт телен индерү бик авыр. Шулай булса без факультативлар оештырдык Чернышкала. Менә хәр Барда районында онда гимназия ачарга дип беләбез. Муниципальное образование да безнең курултайлар бар. Һәрбер һөнәр шундый йөкләмә куелган. Безнең эшебез нулга әйләнә, если безнең халык саны кәмегә. Шуның өчен без бу тарафта кына эш алып барырга тиеш уйлайбыз. Менә киләсе атна уже шәҗәрә бәйрәме Куяда районында үткәрәбез. Аннан сентябрь айында Чернышкала үткәрәбез. Бардала үткәрергә шул шәҗәрәдән башларга дип уйлайбыз инде. Мин үзем Барда районы Аклыш авылында туып үскән. Пермь шәһәрендә 1964 елдан башлап. Барда яклар монда күпләр һәм хәзердә основном яшьләр авылдан китәләр. Без туган чакларда башкорт авыллары основной милләтләр башкортлар. Башкорт булсалар да мәктәпләрдә татарча укытылар. Шуның өчен белмәгәннәре мине татар дип йөртәләр, белгәннәре башкорт. Мин аны, конечно, беләм. Башкортлар менә шу Барда районыннан килгән Гайнә башкортлары булабыз инде без. Теләкләрем иң беренче шунысын әйтәсем килә. Башкортстан Республикасының телевидениесенә һәм радио эшмәкәрләренә бездән Краснокамск башкортларыннан зур сәламнарыбызны җиткереп каласыбыз килә. Һәм аларның эшләрегездә уңышлар теләп, саулыкта, сәламәтлектә булуыгызны теләп калабыз. Һәм дә безне онытмагыз, безнең якларга килеп чыгыгыз, үзегезнең тапшыруларыгызны менә телевизорлардан, радиолардан ишетәсе килә иде. Башкорт халкы борын-борындан язгы басу эшләре тамамлангас, Һабантуйга йыелган. Һабантуй ер кыртышын йыртып, орлык сәскәндән һуң ер әсәнең ризалыгын алырга ынтылу, ер әсәне олылау, күңелен күрү, уен кору. Табигать балаһы булган һәр башкорт тауган ерен ожмактай күреп ярата, кадерләй, хаклай. Һабантуй башкорттың язгы йыры, кара ергә басу шатлыгы. Ата-бабаларыбыздан калган был изге йола авыр хугыш, йот йылдарында гына үткәрелмәй. Сөнки Һабантуй кеше күңеленең асылган, ихлас кыланган, табигатькә хокланган, үз тормышына өмет менән караган мәле ул. Бездә үрнәкләр, Салават күперләрен ясыйбыз менә. Йылдызлы паласлар, Патмос үрнәкләре дип әйтелгән. Роза чәчкәләре бар, төрлечә. Элеккедән калган картәниләрдән, әниләрдән калып килә. Элек авыллар, күрше авыллар бергәләшеп яшәгәннәр кебек. Үрнәкләрне бер-берсеннән күчереп алганнар инде алар. Безнең бүгенге бәйрәмдә менә беренче мәртәбә ничә еллар буе Сабантуйлар үткәрелә, беренче мәртәбә шушындый күргәзмә оештырдык. Чөнки кешеләр безнең халык үзләренеке талантларын күрсәтә алмыйлар, күп җиргә бара алмыйлар. Шуңа күрә инде без шушы мероприятияне оештырдык. Министерство культуры аша аларга рәхмәт поддерживать иттеләр. Менә инде районнар белән эшләдек, шәһәр белән эшләдек, мастерларга барысына шалтырашып, шушы
бәйрәмгә инде выставканы күргәзмәне әзерләдек. Ну кеше үзегез күреп торасыз инде, участниклар да күп кенә беренче мәртәбә булганга күрә, безнең өчен нормаль инде бу әйме. Караучылар да, күзәтүчеләр дә күп, кунаклар күп килә безгә. Безнең менә паласлар суккан апалар яна паласларга керәләр, юртага инде үзебезнеке. Пермь ягында 40 меңдән ашу башкорт яшәй. Улар арасында борынгы Гайнә, Кышсы, Терһәк, Өпәй, Катай ыруларының тукымдары ла, Башкортостандың төньяк районнарыннан килеп төпләнгәннәр дә бар. Я родом из Перми, Пермьдан, но корни мои из Балакатайского района. Я очень давно занимаюсь башкирской культурой. В основном стараюсь восстановить древние национальные инструменты. Кубыс, курай, думбыр, донгор, хорнай. Вот, скажем так, список можно продолжать. Изучаю Узляева. Мой учитель живет в Уфе, Роберт Агай Заградинов. Вот, периодически с ним общаемся, езжу к нему, беру уроки. У нас с Башкортостаном очень тесные связи. Помимо того, что у меня там родня живет, в Нефтекамске, в Балакатайском районе, и в Уфе тоже самое. Мы приглашаем сюда периодически мастеров. Вот к нам приезжали представители Уфы, Нефтекамска, Мечетлинского района. Ну, много было людей. Вот. И моя мечта создать в Перми школу по изучению и внедрению древних музыкальных инструментов башкирских. Это не только наша культура, это наш фундамент, на чем мы должны стоять. Мен үзем Стәрлетамак мәдәният техникумын бетердем. Барда шагыйрьләрнең җырларын, шигырьләрен алабыз без. Үзебезнең фольклорга гомумән әйткәндә, үзебез чыгарган күпчелек җирле телдәге авылның безнең өлкән буын кешеләребез бар. Алардан фольклорны җыеп калдык инде күпчелек. Безгә Башкортстаннан да, Татарстаннан да белгечләр, фольклор белгечләре күп киләләр. Без алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Менә әле генә быел гына диск чыкты инде Пермь башкортларының дип әйтәсем килә, татарларның кытагы чыкты. Біз у дискта тоже презентация ясадык. Безнең үзебезнең коллективыбыз чыгыш ясады. Минем коллективта иң яшенә 18 булса, иң өлкәненә 85 яшь. Һавантуй Пермь ягының уртак бер милли бизәгенә әверелгән. Башкортостанның Борай районынан һәм Татарстанның Әлмәт калаһынан килгән делегациялар Һавантуй түрендә булды. Байрамга кот өстәне. Борай районы делегациясы быел беренче тапкыр без үзебезнең Башкортстаныбыздан читкә чыгып Сабан туенда катнаштык. Безнең милләттәшләребез башкорт халкы яшәгән җиребездә шундый олы хезмәт, мәдәният, спорт бәйрәмен үткәрүдә катнашуыбыз безнең өчен ул бик зур җаваплылык. Безнең килеп менә шу очрашуыбызны көтеп торган төсле безгә тоела. Менә милләтебезнең шундый традицияларын, абышларын дәвам итеп, халкыбызга җиткерергә тырышып, тарихны онытмаска, матур итеп йолаларыбызны дәвам иттерү. Бу шушы үзебезнең башкорт халкының горурлыгы түгелме дигән сорау бирәсем килә. Это праздник для Пермского края общекраевой. Он проходит, на самом деле, это целый цикл праздников. Они идут по всему краю. Самый большой праздник Бардазиен проходит в Бардымском районе, где у нас проживает больше 90% татар и башкир. Вот. А Сабантуй краевой — это уже итог. И в этих мероприятиях участвует несколько десятков, под 100 тысяч человек по всему краю. Вот. Это действительно праздник дружбы, праздник любви, праздник отдыха. И для нас всегда это, с одной стороны, большая ответственность, с другой стороны, большая радость, что такие праздники проходят. Başkurdumdum kanı, hay hay salavat. Halkımdın kanı, hay hay salavat. Ulan yedim kutu, hay hay salavat. Ulan yedim kutu, hay hay salavat. Başkurdumdum kanı, hay hay salavat. Halkımdın kanı.
Тыныс тормыш тантанаһы булган Һабантуй үзенең мәртәбәһен, бәҫен бер касанда югалтмай. Ул Башкортстанның бөтә халкы, яше гарты ихлас катнашкан иң күренекле халык байрамдарының береһе булып кала. Рәхәтләндереп үзебезнең Борда телендә сөйләшәбез без. Без шуның белән горурланабыз. Тарихыбызны үзебезне нәрсә дип әйтим инде өйрәнәбез. Алдагы буынга без җиткерергә тиеш шуларны. Безнең нәрсә телдә әйтәләр бит, обрусевшие татары и башкир дип алар булырга тиеш түгел безнең. Мин үз оныгыма җиткерергә тиеш. Минем оныгым үз оныгына җиткезергә тиеш. Ул башкорт икәнен. Шуның белән горур булып яшәргә тиешбез. Шәҗәрә бәйрәмнәрен өйрәнәбез. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне өйрәнәбез башкортларныкын. Рәхәтләндереп туйларны башкортча өйрәнәбез без, үткәрәбез без. Үз телебездә сөйлибез. Димәк, безнең балаларда теләкләре бар өйрәнергә. Алга таба телне дә без үзебезнең гимназиязда кертирбез дип өметләнәм. Башкортстанга бижат сейтелмәйбез, чөнки нәрсә сорайбыз, шуны бирәләр. Менә бүген нинди матур фольклорный площадка алып килгәннәр. Үткән ел Аскын районы, минең туган район килгән. Быел бырайлар өчен матуррак килгәннәр. Менә күреп торабыз, үзебезнең йортлар тора, бер йортабызның. Как раз сезнең БСТ бүләк иткән йортта менә бәләкәй кискәй йортта. Бүген без региональный курултайның отдельный колоннасы белән ул колонна делегаты третьего всемирного курултая дип менә майкаларны киеп, бейсболкаларны киеп 7 кеше барган булсак та отдельный колонна белән репортажга да шулай бирелгән. Үтәргә уйлыйбыз. Һабантуйдар хәзер Башкортстанда гына түгел, Рәсәйнең башкортлар яшәгән бөтә төбәкләрендә дә үткәрелә. Мәскәү, Санкт-Петербург, Латвия, Камчатка, Сахалин якларында яшәгән милләттәшләребез һәр ял һайын Һабантуйга йыела. Улар борынгы башкортлар кебек кояшты, ер-һыуды, кардәшләрен сәламләй. Хатта Төркиянең Истанбул калаһында ла һәм быел тәүге тапкыр Берлин калаһында ла үтте Һабантуй. Милли байрамыбыз төрле кыйтгаларга һибилеп яшәгән башкортларның йөрәген елкитә, рухын яңырта, күңелен күтәрә. Очень важно, что вот сегодня Республика Башкортостан присутствует на территории Пермского края. Не менее важно сказать, что на территории Пермского края есть такой Бардымский район, где я являюсь главой Бардымского района, проживает 94% татар и башкир, 28 тысяч населения, из них 62% это башкиры составляют. Поэтому сегодня обширная делегация на данном Сабантуе присутствует. И для нас очень важно сегодня, что делегация Башкортостана приехала. Поэтому им, конечно, огромное спасибо, очень приятно. Не менее важно, хотел бы сегодня сообщить, что за последнюю историю, за последние времена впервые создана организация Курултай-Башкир Бардымского района. Такого вообще не было. Мы обычно всегда Бардымский район относился то к Чернушинскому району, то там еще к другим районам. Теперь у нас мы создали свой Курултай Башкир Бардымского района. Поэтому те связи, которые сегодня есть, мы бы хотели более широко наладить, чтобы Башкортостан все-таки больше присутствовал и культуры, и обычаи, и традиции. Biz mında big zor delegatsiya bilan keldik, big tilab, şadlıq bilan keldik. Kurubu şeyinde milletdaşlarımız, tuğandaşlarımız bizning mında kelibizga nıq şadlandılar. Barысы da bugün rahatlanıp yol etdi. Şuşu bayramda bizning birdamligimizda madaniyat yağından da televizyon yağından da birdamligimiz ko'rinaydi. Albatta bu bizning uchrashuvlar vaqtli shag'ana bo'lmas. Uchrashuvlarimizning natijasi bo'lib bizning oldag'isi kunlarda birgalab ishlaw, сөйләшеп эшләү, зур итибарга рәхмәт әйтәбез. Аларның кунакчыллыгына biz сокланып китәбез. Сау сәламәт булсыннар. Тарихи Башкортстан биләмәләрендә, күрше регионнарда яшәгән милләттәшләребез туган илебезнең үткәне, бүгенге көн күреше, мәдәнияте, сәнгате менән танышу һәм катнашу мөмкинлеге ала. Димәк, Һабантуй халыктың мәдәни казанышларын гына түгел, уның тормышын, кәефен, аң кимәлен сагылдырусы яян булып тора. Перм ягы башкортларын күреп, уларның милли ынтылышын, башкорт моңына һаухап, яратып, һагынып яшәвен күрдек. Үзләрен исәмә буаттар буе без гайнә башкортымыз дип яшәгән милләттәшләребез 21-нче буатта ла башкорт халкының бер канаты булуларын кабатлай. Уларның уранын, талабын, хыялын,
бөтә Башкортстан ишетә. Һәм бөтәбез бер халык булып калабыз. Прибыло звено оцепления милиции с собакой. Дополнительно